bilesiz. 2014 yılda birinci topşuruğumuzni şu Almazlı kuşamatlı ot bilen başlayışımız kile. O bizni bu yılda kimler bilen tanıştırır, koylar bağlıp barır. Onda bizni kızıklı şıraşular küte. Gittik. Senin mehabbetin, min senin manzaran, sen sözlerin küledin, min jırlısı jırlardan. Bir-birimizni yaratabız, biz ikimiz bir yürek. Tatlı mehabbet içinde yaşay birgeler. Bir-birimizni yaratabız, biz ikimiz bir yürek. Tatlı mehabbet içinde yaşay birgeler. Менә хәзер Илсия Миләүшәдә кайтып җитәргә тиеш. Әле яңа гына шалтыраткан иде. Сөенеш алды. Әле беренче көнне генә менә каникулдан соң укуга чыкты. Аллага шөкер, беренче көннән безнең 5ле алды ул. Фәтиянең сөенеше кызы яхшы билгеләргә укыса, менә хәзер инде мәктәптән туры инде ул безнең китте Планка мюзик студиясына. Ул безнең анда инде җыр белән шөгыльләнә. Анда инде безнең Миләүшә белән шөгыльләнәләр Гөлнара Флёровна һәм Михаил Игнатов. Алар бик көчле укытучылар. Йөрибез 6нчы музыка мәктәбенә. Анда инде безнең вокал буенча Уразаева Лейсан Камиловна бик көчле, бик тырыш укытучы. Безгә бик нык ошый. Аның җырлавы әлбәттә Илсия миннән киләдер дип уйлыйм, миннән килгәндер дип уйлыйм. Мин үзем дә бәләкәйдән үк җырларга яраттым. Биргә, спектакльләрдә катнашырга бик нык ярата идем. Әлбәттә инде хәзерге вакытта инде без тормыш иптәшем Марат белән кызларыбыз өчен яшибез һәм тырышабыз. Ходай исәнлекне бирсен шул. Дөньяга килгәндә сабыйлар, дөньяны яңгыратып елыйлар. Нарасы күзләрен ачканда, бәхетле булсын дип юрыйлар. Сабыйлар мәхәббәт җимеше, сабыйлар күзе яшен түкмәсен. Барлылар мәңгегә гел бергә булыгыз. Сабыйлар ятимлек күрмәсен. Сабыйлар ятимлек күрмәсен. Әние, мин кайттым. Ой, бездә кунаклар да бар икән. Сезнең кунаклар, хәлләре ничек? Яхшы, әле менә репетициялар булды, җырларыбызны кабатладык. Нинди җырлар кабатладыгыз, кызым? Бер-беребезне бүтән үткән җырларны да кабатладык. Ярый, тагын кайда әзерләнәсез, тагын кайда концерт куясыз, кызым? Кая концерт куйганны әле әйтмәделәр, но концертларга отчетлар ясадык инде. Ярый, кызым, молодец. Әйдә, чәй бармы? Миләүшә менә шулай төрле чараларда җырлап йөреп, синең бит инде дәресләрендә кала торгандыр. Аларны ничектер күп тотасың син? Әйе, әлбәттә кала, ләкин мин аларны куып тотырга бик тә тырышам. Өйдә өстәмә эшлим, өстәмә укытучыларга барып, анда заданиялар алам. Минем үземнең нигәдер бәләкәй чактан ук хыялым җырчы булырга иде инде ул. Ул миңа әлбәттә әниннән килгән дип уйлыйм. Чөнки ул да бәләкәй чагында бик нык җырларга яраткан. Әйе, менә мин инде аны тыңлап киттем. Әниң җырлап күрсәтте. Әллә менә шулай өйләрдә бит инде җыелып утырасыз сез. Җырлыйсызмы? Әйе, җырлыйбыз. Икәү дә җырлыйбыз. Икәү дә. Әйтегез әле берне сыздырыгыз әле. Нинди җыр башкарасыз? Әйдә, татар халык җырын җырлыйк инде. Нинди? Җырлыйк әле дә Казанда җырлап кайткан җырым. Шияле. Шияле, синең яраткан җырың. Әйдәгез. Саны дулгашның балалары талга куныганнар икән. Кызларыгыз тырышып эшли, бигрәк уңганнар икән. Кызларыгыз тырышып эшли, бигрәк уңганнар икән. Шие, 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 шиеләгәндә, шие матур су була яңгыр сибәләгәндә. Шие, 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 шиеле тау итәгендә бер ял итеп китәләр. Мин мәктәптән тыш төрле бәйгеләрдә катнашам.
Минимис Тукаевского района 2009 елда мин беренче урын алдым. Һәм мине Казанга Минимис Татарстан конкурсына чакырдылар. Анда мин певица номинациясын алдым. Һәм 2010 елда Маленькая мисс Набережной Челны бәйгесендә мин беренче урын алдым. Сине зур сәхнәләрдә күреп ясың. Менә без берничә елдан, менә бит ул безнең кичкенә Миләүшә дип телевизордан карап утырылып. Син горурланып, горурланып. Рәхмәт теләкләрегезгә бик зур иттереп, шушы теләкләр амин дигән җиргә туры килсен инде. Минем кызымны үземнең хыялым чынга ашмады. Үземнең хыялымны кызымда күрермен дип өметләнеп калам. Инде менә яңа ел алдыннан бүтән хыялларда чынга аша диләр бит инде. Минем үземнең хыялым чынга ашты. Инде менә видеоклипым чыкты. Беренче тапкыр инде. Әйе, беренче тапкыр җырым язылды. Һәм менә киләчәктә альбомым инде языла башлады. Яңа яуган карларга кушыла безнең теләкләр. Чыршыдагы ялгыз сыман яна безнең йөрәкләр. Яңа ел килә, яңа ел, көмеш кыңгырау белән, ни булса да бәхет дулы, киләсең аның белән. Яңа ел килә, яңа ел, көмеш кыңгырау белән, ни булса да бәхет дулы, киләсең аның белән. Җырлап кына яшәсәк иде бу ел. Тик сәламәтлек сагында торучылар безне кисәтә. Профилактика чараларын уздырып торгандармы, тыныч яшәп була. Илсия, күзләрегез сезнең тәртиптә матур, әйбәт күрәләр. Әфиратның сез бит инде балалар күз табибы бит. Менә соңгы елларда балаларда нинди күз авырулары күзәтелә? Компьютерлар, кәрәзле телефоннар, планшетлар вакыты. Шуның өчен дә аларда якыннан дөрес карамау шире күбрәк таралган. Элек ул бездә 16% булса, ә хәзер ул 50%-ка да якын булырга мөмкин. Шулай күп. Чөнки планшетлар белән безнең уже бәләкәй вакыттанса балалар бакчасына йөргән балалардан башлап, алар барсы да мавыгалар. Балаларның күзләре яхшы күрсен өчен, ерактан да якыннан да яхшы күрсәтә торган күзнең ичендә утырган аппаратны, аны физик яктан тренировать итәргә кирәк. Ул тренировкалар өйдә дә булырга мөмкин. Физик күнегүләр, йөзүләр, әйбәт диета белән аксымнар, кальций, тагын балык майы эчәргә кирәк. Җиләк, җимеш, салат яфраклары, петрушка, укроп. Алар һәрберсе дә микроэлементлар белән тәэмин итеп безнең организмыбызны, күзебезне яхшы күрсәтергә тиеш. Бездә дәвалау аппаратлары бар. Ул лазер стимуляция, магнитостимуляция, электростимуляция. Хәзерге яңа аппаратлардан визотроник, компьютерный программалар бар. Шул компьютерный программалар белән балаларны күнектерергә кирәк елына 2 тапкыр. Ял көннәрендә, каникул вакытында ял иттерергә кирәк. Чаңгылар, табигать кочагында алар ял итәргә тиеш. Линза кию файдалыракмы, әллә күзлекме? Контактный линзаларны туганнан ук кигертергә була. Әгәр аңа операция ясалса, балаларда бит катаракта тумыштан да булырга мөмкин. Менә шундый балаларга, әгәр аларның тумыштан ук якыннан карау чире бик көчле булса, ерактан күрмәү чире бик көчле булса, аларның файдасы бар. Үзегез шундый да чибәр мөлаим ханым, күзләрегезне ничек саклыйсыз?
Күзне саклыйм, күнекмәләрне менә үземнең авыру балаларга ничек тәкъдим итәм, мин аларның барсын да үземдә шул ук күзгә кирәкле витаминнарны һәрберсен көн саен эчәм. Шуның өчен шундый ук тренировкаларны елына 2 тапкыр үтәм. Магнитостимуляцияны да үтәм, лазер стимуляцияны да итәм. Күзләргә мин витамин тамчылары тамызам, витаминнар эчәм. Сабынлап юасызмы? Битне сабынлап юмым. Хатын-кызларга иң беренче теләгем шул, үз-үзен яратырга кирәк. Әгәр ул үз-үзен яратса, аның күзләре дә, фигурасы да, үзенең холык-гадәте дә, күңел байлыгы да бик зур була. Шуңа безнең киңәшләргә колак салып, үзләрен яхшы саклауларын теләп калам. Кичкенә чакта койсы кыз гына стюардесса булырга хыялланмый икән. Әмма дә ләкин миндә андый уйның бер кайчан да булганы булмады. Нинди һөнәр икән ул? Тулырак шул турыда. Здравствуйте. Здравствуйте. Попрошу минуточку внимания. Давайте знакомиться. Можно. Я ваша бортпроводница. Стюардессаларны без самолетта ашканда күрәбез. Тормышта нинди икән соң алар? Шуны белү максатыннан без шәһәребезнең 13нче мәктәбенә юл тоттык. Анда бүген 11нче сыйныф укучылары стюардесса белән очраша. Стюардесса буларак ничә тел белергә кирәк? How many languages do you speak? I speak 3 English, 3 foreign languages, and one of them is English, German and Spanish, and in general it is 5 languages within Russian and Tatar language. Мин гомумән 5 телдә сөйләшәм, татар белән рус теле һәм чит тел дип алсак инде инглиз теле, немец һәм испан теле сөйләшәм. Испан телен соңрак өйрәндем үзем. Бу эш бик кызыклы. Кеше белән эшләү дә бер яктан авырлы, икенче яктан кызыклы. Аннан соң бу эш мөмкинлек бирә башка илләргә барырга. Компаниядә яңа килгән кешеләрдә 1-2 ай эшлиләр дә, аннан соң башка илләргә барырга, командировкаларга барырга, без аны эстафета дип атыйбыз. Барырга мөмкинлек бар. Мәсәлән, Гонконгка очабыз икән. Гонконгка безнең рейс атнага бер генә тапкыр. Шуңа күрә бер атна буе бригада, кешеләр инде экипаж бер атна буе шулай Гонконгта тора. Ул вакытта без музейларга йөрибез, су керәбез, шәһәр карыйбыз, нәрсә беләндер шөгыльләнәбез. Шитирдәп торган татар кызы Шулпан Мөглиева Чаллыбызда туып белем ала. Алабугада чит телләр буенча югары уку йортын тамамлаган. Теләге укытучы булу. Тик дуслары чакыруы буенча Германияга китеп бара. Анда Европа тормышын өйрәнә, сөйләм телен ныгытып, 1 елдан Мәскәүгә кайта һәм стюардесса булып эшкә урнаша. Сез стюардесса булып ничә ел эшлисез? Һәм мәсәлән, мин стюардесса буласым килсә, нинди шартлар үтәргә тиешмен? Мин 8 ел буе эшлим инде компаниядә стюардесса булып. Шартлар бар. Иң беренче сәламәтлек. Аннары соң инглиз теле белергә кирәк, психологик яктан стрессовый устойчивый булырга кирәк, кеше белән мөнәсәбәттә яхшы аралашырга кирәк, чөнки төрле кеше була, характерлар һәр кешенең төрлечә. Башлаганда үзеңнең характерны, үзеңнең настроениеңне үзгәртеп, ничектер басып дип әйтик инде, кеше белән эшләргә кирәк. Зарплата сәгатькә бәйле. Ничә сәгать айга ашасың шуннан. Таша 60-70. Ошу вакытында һава басымы түбән, ул сәламәтлеккә зыянлык бирәме? Һөнәргә килер өчен иң беренче үтәргә кирәк сәламәтлек буенча. Сәламәтлек монда үтәргә кирәк ныклы булырга тиеш. Давление үзгәрешләренә ничек организм үзен хис итә. Аннары соң төрле илләр, шул ук Доминикана, Таиланд, Америкага чыкканда, анда вакыт айырмасы бар. 11 сәгать, анда берничә көн торгач, сезнең организм
аңа күнегә, монда кайткач ул авырга туры килә. Шуңа күрә инде безнең күпчелек кешеләр гел йоклыйлар. Берәр нинди мөмкинлек булса гел йокларга яталар. Потому что йокы туймый. Чулпан чит илләрдә сәяхәт итүдән тыш, ире белән су астында йөзү белән шөгыльләнә икән. Сергей дайвинг буенча белгеч инструктор. Ул укучыларга күп серләр саклаучы су асты дөньясы турында кызыклы мәгълүматлар җиткерде. Әгәр дә үзегезне күп белән бәйләргә телисез икән, пилот я стюардесса буласыгыз килә икән, ул бик дәрәҗәле эш. Шуңа күрә курыкмагыз. Мәскәү бер яктан ерак, әмма ләкин Мәскәүдә генә түгел, башка җирләрдә дә андый уку йортлары бар. Чит телләрне белергә кирәк. Тырышыгыз, үзегезгә берәр һөнәр сайлап, чит телне икенче үзегезгә бик яхшы хобби дип әйтик инде сайлагыз. Ул кайда гына сез бармыйсыз, кайда гына булмыйсыз, ул сезгә гел кирәк булачак. Менә нинди ул курку белмәс Чулпан Мөглиева. Суда, җирдә, күктә яшәүче татар кызына уңышлар һәм хәерле очышлар телибез. Алмаз бу кушаматлы душчы дустым белән мин бүген шушы урында туктап торам. Киләсе тапшыруларда ул безне студентлар белән очраштырырга вәгъдә итә. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.